TMTV. Ашның күзе икмәктә, тукның күзе хикмәттә диләр. Сәлам дуслар, TMTV телеканалында тәмле көрәш тапшыруы һәм бездә кунакта бүген бәйрәм индустриясендә көне-төне җиң сызганып үзләрен э, кызганмыйча эшләүче егетләребез, алып баручылар, э, халык та аларны хәтта әле тамадалар дип тә әйтәләр. Э, кыскасы, алар үзләре таныштырып китерләр үзләре белән. Менә инде шуны гына әйтә алам. Минем уң ягымда Буа егете Ленар Елмай. Сәлам! Һәм инде сул ягымда аның көндәше бүген Кукмара егете Руслан Гыйльметдинов. Сәлам, дуслар! Әйдәгез әле бүләкләрдән башлыйк әле. Бүләкләрдән нинди бүләкләр белән мине шаккаттырырсыз икән? Ленар, Ленар, әйдә, син шаккаттыра башла. Шундый кечкенә генә бүләк, истәлек өчен, маленький домовенок, чтобы он был здесь. Монда. Да, для атмосферы, атмосфера өчен. Пусть всегда следит за готовностью блюд. Ярар. Сәлам, дустым, бир аягыңны тәпиеңне дип. Сәлам, сәлам, рәхмәт. Кыскасы бу безнең тәмле көрәшебездә бездән йо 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 артып калган ризыкларны ашап баручы булачак. Бер елдан күрерсең ничек үскәнен. Рәхмәт. Я, Руслан. Минем бүләккә килгәндә, әлеге бүләк хакында бер ике сүз. Эксклюзив бүләк. Бары тик әлеге тапшыру өчен. Әйдә әле нәрсә икән? Шушы очрашу өчен әзерләнгән махсус Неужели? Кукмараның махсус итекләре. Брендированный итекләр. О! Тиздән Күрдеңме, мә? Тиздән салкын кышлар һәм инде салкын кышта әлеге аяк киемнәр сезне җылытыр дип ышанасым килә. Руслан, искиткеч! Молодец, рәхмәт! Бер балл. 5 балл. 5. Я, бир, бир. Бир, ансын да бир. Сине бүләкләр. Шаярттым мин, әлбәттә. Бүләкләрне урнаштырдык, тәмле көрәшебезне башлыйбыз. Я, егетләр, безнең тапшыруыбызның шарты буенча, аерым билгеләнгән вакыт эчендә сез әлеге ризыклардан ниндидер ризык әзерләргә тиеш булачаксыз. Берәр төрле кайнар аш һәм берәр төрле салат. Бирем аңлашылдымы? Аңлашылды. Анда тавык күренә, бәрәңге бар имеш, яшелчәләр, суган, кыяр, помидор стандарт, хәтта бар монда җиләк җимешләр дә дип әйтик, алма һәм дә банан һәм сыр. Яхшы. Банан күптән, күптән безнең тапшыруыбызда катнашучыларга банан куйганнары юк иде. Махсус. Махсус. Безнең өчен генә. Әйе. Кемнән башлыйбыз? Кем менә? Әйдә, Руслан, син беренче. Әйдә, Руслан, нәрсә пешерә аласың, нәрсә пешерә алыр идең? Әлеге ингредиентлардан нәрсә пешерер идем мин бүген, нәрсә пешерәчәкмен? Төгәл исемен әйтә алмыйм. Уйламадым. Уйламадым. Бәлки әлеге әлеге ризыкны тотып караганнан соң бәлки үзең дә уйлап табарсың әлеге исем. Моның беренчедән кайнар ризык өчен миңа кирәк булачак тавык түшкәсе. Кирәк булачак бәрәңге, кирәк булачак миңа помидор. Һәм аны пешереп бирүче. Юк, пешерәм үзем. Пешерергә мин бик яратам. Шушы ингредиентлар тагын кирәк булачак миңа бер безнең майонез һәм сыр. Монысы беренче. Кайнар аш Кайнар аш өчен. Ә салат? Салатка килгәндә, салатка кирәк булачак 2 алма, 2 кишер, 2 кыяр һәм 2 банан. Һәм шулай икенче помидор кирәк булачак бизәр өчен һәм әлеге петрушкалар. Матурлар өчен бизәп җибәрер өчен. Монысын дагын исем уйлап тапмадым, но шунысын әйтә алам, тәмле булачак. Тәмле булачак дигән салат. Я, Ленар, син Әйе, нәрсә, Булат, пешереп шаккаттырмакчы буласың безне? Бер ай элек генә мин өйләндем, һәм минем хатын бер ризыкны ярата. Называется запеканка по-елмайски. Менә шулай, так что аны пешерербез. Елмайски запеканка. Әйе, аның өчен нәрсә кирәк? Куриная грудка, бәрәңге, дөге, хәзер аны чыгарырбыз. Кишер, суган һәм петрушка шулай кирәк. Һәм инде икенчесе завтрак по-буински. Шулай булачак. Шулай. Һәм Бу аларча иртәнге аш дип атала. Әйе, открою маленький секретик всех буинцев, алай бер салат. Шулаймы? Шулай. Алла, Алла, шаккаттырдың. Интриговать иттең, иттең, җегет. Яхшы, менә егетләр, сезгә уңышлар теләп калам. Һәм беләсезме нәрсә? Һәм сезгә бүген ярдәмгә киләчәк безнең тапшыруыбызның генераль спонсоры булган Кукмара металл савыт-саба заводы ачык акционерлык җәмгыятеннән әлеге искиткеч шәп табалар. Үзебезнекеләр. Үзебезнең, әйе, әйе, Кукмаралар. Әйе, почти. Күрдеңме? Кем бүген Кукмарадан, а? Тагын плюс 5. Тагын плюс 100% буалар эшләгән, 100%. Дөрес, дөрес, дөрес. На Менә шул Кукмарском табалар, заводе. сез инде аңлыйсыз. Кукмара сәүдә маркасы ул вакыт белән сыналган савыт-саба. Германия технологиясе буенча үзебездә Рәсәйдә җитештерелә. Һәм инде э, әгәр дә кибетләргә барырга иренәсез икән, интернет битләреннән заказ ясыйсыз әлеге табаларга, кәчтрүлләргә һәм гомумән анда поход эчендә, актив ял эчендә э, һәр төрле савыт-сабалар бик күп. Шулай ук, дуслар, сез инде Instagram битләрендә һәм шулай ук ВКонтактеда да э, аларның бар группалары, анда кереп язылып, шул ВКонтакте аша, Instagram аша әлеге шәп табаларны сез үзегезгә сатып ала алачаксыз. Дуслар, димәк, Кукмара сәүдә маркасы. Ленар, синнән башлыйбыз. Иң беренче чиратта Ленар Елмай. Ленарга уңышлар. Бик зур рәхмәт. Беренче чиратта без дегене куярга кирәк. Әйе, әйе. Бу нәрсәгә булды бу? Запеканкага кирәк. Әйе, бер кат өчен специально для слоя запеканки по-елмайски. Менә шулай. Һәм инде начинаем резать куриную грудку, аны кисә башлыйбыз. Бисмилла әйтеп. Хәтта. Хатының татармы соң? Хатыным татар, әйе. Э, ну, минем гаиләдә шундый гореф-гадәт бар инде такая традиция, то, что только э, жениться на татарках. А, Обычно татарская мин, э, традиция, мин бары в тик принципе. татар хатыннарына гына өйләнәчәкмен диде инде. Да, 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 да. Ну, надеюсь, Бу на бер, одной бер, остановлюсь. әйе, бер, бер һәм соңгысы булсын инде. Алла бирсә, алып бирсә, шулай инде. Ярар, гаилә бәхете Ният калабыз. шундый. Шулай. Пешерә беләмсең, сине генә пешертәме? Юк. Әлегә сезнең гомумән теге ширбәт аедыр бит әле һаман да бер ай гына булгач. Шулай, шулай була. Әле күктә йөрисездер әле һаман да. Ну, никах у нас уже полгода. Вот, шуның өчен дә. Күптән төштек инде, әйе. Күптән төштек, әйе. Төшерделәр. Әйе. Ну, хатын өчен, хатын өчен әлегә пешергән юк идем. Вот, поэтому күрмәсен, ярамы? Берәр тәлинкә җибәрербез. Без гомумән Ленар белән шулай сөйләшеп куйдык, бүген кем җиңә? Бүгенге көннән башлап гаиләдә ул гына ашарга пешерәчәк. Ә шулаймы? Шуның өчен м мотивация дигән сүз. Мотивация. Сине миңа биреп куйган теге 10 мең сум акча. Белмәгән идем. А, әйтергә ярамый менә соң. Шулай, шулай, шулай. Я, я, аңлашылды. Димәк, гаилә кордың, шулай бит. Синең Исемең бар Ленар, аныкы Аделина. Фамилиясы ничек соң? Елмайскийлармыни сез? Фамилия каян килгәнсез, мин шуны сорыйсым килгән иң беренче. Ну, история была Елмайның тарихын. Гомумән, дуслар, кемнәр белми, ул үзен бөтен җирдә дә шулай итеп рекламалы Ленар Елмай. Аның юк фамилиясе, мәсәлән, мин Байрамов кебек, мәсәлән, Русланның Гыйльметдинов кебек, әйме? Юк, Ленар Елмай. Нәрсә, каян чыкты? Ну, на самом деле, была история э, такова, интересная история. Когда только-только я начал работать, да. Работать кайда? Алып баручы был. Алып баручы, да. А, в общем, я спросил своих коллег, мне там, мне там козлы я говорю, мне нужен какой-нибудь псевдоним, а, желательно такой, который бы символизировал меня. Һәм сораган идем, нинди вариантлар бар. А, в общем, э, все говорят, бөтен әйтә, Ленар, син һәрвакыт елмаясың. Я там, э, ну, наверное. Говорит, может, Ленар Смайл, я там, юк, инглизчә бик матур түгел. Может быть, Ленар Улыбаешка, Улыбашка, Улыбайка, я там, юк, что-то вариант. Улыбайка. Улыбайка, юк. Ленар Улыбайка. Ошамады. Серьезно түгел. Кемдер әйтә, Ленар, син Елмаев, Ленар Елмаев, я там, нет, мне там Елмаев, но близко уже почти. Ленар Елмаев. Ленар Елмаев, мне там, мне, ну как раз минеке. Вот точно про меня. Это вот Ничә моя ел инде син характеристика. хәзер Ленар Елмай булып йөрисең? Ленар Елмай булып э, уже 4 ел Ә, чын фамилияң бармы соң синең? бар. Но Ярыймы? это останется в тайне. Об этом знают только мои друзья и супруга. Менә бит, әлбәттә инде, супругың беләдер. Э, синең фамилияга күчкәндер бит. Конечно, конечно, А? конечно. Вконтакте Бездә ее фамилия. Патриархатмы, матриархатмы? Ну, Төрлечә. как сказать, инде, тут Мин же- өйдә булмаганда патриархат дип әйтә. Ә матриархат. На самом деле, Булат, э, жизнь семейная она покажет. Еще Әлбәттә, әле, әле покажет! Башлады гына Әле, әле, башлады гына әле, әле. барысы да алды әле. Конечно, беләм, беләм, Энем Булат. җаным, рәхәтлән. Я, матур гаилә булып, чынлап та. Шунысы кызык, Зәй э, шаяртырбыз. Ленар белән күпме таныш, бүгенге көнгә Күпме кадәр таныш. Мин дә аның фамилиясен белмим. Я, синең тарихың нәрсә булды? Ярар, монысын сөйләп узасың. Монысы сөйләргә Моны хәтта төяргә сөйләрлек кирәкме? сөйләрлек әле бер нәрсә дә юк. Әйе, төяр өчен махсус прибор кирәк. Э, миңа. Чүкеч кирәк тә сиңа. Чүкеч. Шулаймы? Мастерской. Бар андый бер. Чүкеч. Менә мондый чүкеч. Батадыр бит. Яхшы. Ә? Яхшы. Ә син төя беләсеңме гомумән? Әлбәттә. Син син ничә ел өйләнгәнгә? Әйтәләр, бәхетле кеше тормыш елларын санамый. Әй, бу хатыны өчен булды инде хәзер. Хатыны мин синең белән шундый бәхетле. Ә төгәл дата килгәндә 15 елның соңгы Әле 15 ел дип. 15 елның Бу соңгы теге бер мең- көннәрендә. 1915 елныңмы? 2015. 2015 соңгы яңа ел алдыннан гына без Шалт тиз генә. туй үткәреп куйдык. Үзем үземнең үзем, үземнең графиктан бер буш көн табып. 30 декабрь. Юк, анысы 26 27 декабрь. Анысы да якшәмбе булды. Анысы да якшәмбе булды. Анысы да якшәмбе булды. Менә бит, ә, алып баручыларның шул инде бар. Минус яклары. Үзләренең өйләнергә хәтта җомга шимбә вакытлары да юк. Җомга мәҗлестә идек. Моннан инде үземнең туйда. Тот. Монысы кирәк миңа. Тотсан, тукта. Кирәк булачак. Нәрсә кирәк булачак? Пакет белән. Менә, менә шуны сорап. Иң мөһиме. Беләм икән, юк микән дип. Син дә өйрәнеп кал, җәме, син бит әле. Әле генә, әле генә өйләнгән җегет. Менә пакет каплыйсың да чәчрәмәсен өчен өйдә. Мәсәлән, хатының әйтә икән сиңа, миңа итне төеп бир әле дип, әйме? Яисә мин кайтканчы пешереп куй дип, син шулай иттереп. Кухняда бит өйрәткән чәй. Пешерәсе генә түгел, пешергәннән соң әле җыештырырга кирәк. кирәк. Җыештырырга күп мәйдан булмасын өчен пакеттан калдырсың, пакет өстеннән шоп, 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 шоп. Менә кыскача гына җегетләр миңа биографиясен сөйләп узыгыз әле. Без менә таныштырыгыз. Сезнең потенциальный булачак кияү кәләшләрегез, аларның әти-әниләре һәм кунаклары белән. Родился я, на самом деле, в Буинске, Буада. Так. Тудым, анда үстем. Мәктәптә укыдым. Укыдым инде, но мәктәптә мин бик яхшы укыдым. Олимпиадада. Дүртле бишле чөнки минем әтием мәктәп директоры иде. Юк, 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 только бишлегә укыган идем. Победил на Всероссийской олимпиаде по обществознанию, обществознание, җәмгыять белеме буенча. Җәмгыять. Әйе. Так что, Аллага шөкер, там я успехов добился, да. Аның өчен сиңа бирделәр компьютер? Да, ноутбук, премия президента Российской Федерации, так что Аллага шөкер, Ул вакытта кем иде президент? Медведев мы Путин? Там еще Путин был. Ага. Ну, как обычно, именно обычно, как бывает. Гадәттә. Әйе. Һәм инде после этого я поступил в КГУ. Юрфактор инде. Юрфак, опять же, вне конкурса, да. Приняли меня без экзаменов. Әйе, Аллага шөкер. Шуннан да поступил, әйе. Әйе, поступил. Ну, Бюджетныйга. Бюджеткага укыдым, но... Анда да гел бишле билгеләре. Бишле, дүртле дә булды, күбрәк бишле булган иде. Но в один момент что-то я подумал, на этом, наверное, не хочу я быть юристом. Нигә, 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 нигә? Ну, как сказать было, душа. Бөтен юрист, бөтен юристларда бит дөнья. Да. Конечно, все мечтают, мечтают поступить на юрфак, КФУ, сүз юк, но минем шундый хыялым булган иде, конечно, но хотел я все-таки стать не юристом, как я ага, попозже понял. Укып бетергәч аңладым мин сине. Шулай, шулай. Вот, в общем, стал вопрос, кем быть. Разные варианты были, искал себя, эзләгән идем. Ну, например, работал я преподавателем, балаларга укыткан идем мин. Обществознание. Обществознание, и то, что это, конечно, работа я очень люблю, шул эшне мин бик яратам. Вот, но в конечном счете әйе. Эшли сөйләргә кирәк, беләсеңме менә. Ну, мин аңлыйм сине, иптәш юрист. Ир-ат кешеләргә авыррак инде делать два дела одновременно. Ну, син алып баручы, син универсальный, син Шулай. Бик оста булырга тиеш. Сөйләргә дә, эшләргә дә, әйе. Шулай. Так. Шуннан, шуннан, шуннан. Вот. Оказалось, что у меня Агач кашык. Несколько родственников у меня работают ведущими, оказывается. Туганнар. Туганнарым, әйе, бер дүрт туганым эшли шул сферада. Һәм инде Чын. Әйе. Ну, пока Әле. в тайне скажу, в тайне пока оставлю, кто именно. Кемнәр икән, ярар, ярар. Да, потом уже в частной беседе скажу. Әйтермен. Вот, в общем, шул эш буенча как раз таки эшли башладым мин. Вот. Я син дә кыскача гына үзең турыда. Менә бер минутка сыйдыр. Кукмара егете, 26 яшь. Өйләнгән. Өйләнгән, Аллага шөкер. Мәктәпне укып бетермәдем. Бетерә алмадың. Бетерә алмадым да түгел, Тугызга хәтле генә укыдың. Әйе, чөнки миңа мәктәп баскычларын таптау кысынкы була башлады. Мәктәп Ни өчен? Дөнья күрәсе килде. Читкә китеп карыйсы килде. Тугызны тәмамладың да киттең син. Аның тагын бер сәбәбе бар иде. Ул заманда Диего дигән бик куркыныч әйбер чыкты. Әйбер чыкты. Ләкин аннан түгел. Күбесенчә минем читкә китеп дөнья күрәсем килде. Бу читкә бик ерак читкә китмәгән инде. Читкә бик еракка китеп булмады. Мин барып җиттем Орчага кадәр. Орча педагогик. Акча җитте Орчага генә барып җитәргә. Минем киләсе остановка булды ул Орча педагогик көллияте. Хәзер Казан арты милли кадрлар әзерләү үзәге дип атала. Укытучы мин профессия буенча. Коллега, тагын 5 Коллега, балл. тагын 5 балл. Коллега. Мин дә Коллега. шунда укыдым. Тагын 5 балл дим. Әйе. Ничего, ничего. Так. Укыдым, ошады. Шуннан соң бардым практикага, туган якка. Кайттым. Үзем, үзем укыган мәктәпкә укытучы буларак кайттым. Так, кайттың да. Кайттым. Э, Миңа калса, мине укыткан укытучылар берсе дә уйламаганнардыр, мин шушы мәктәпкә кайтып укытучы булачагымны. Мин э, эшкә урнашмадым, мин практика уздым. Ай ярым, һәм шунда мин аңладым, бу минеке түгел. Егетләр нәрсәгә укытырсыз? Юк, ә- Юристка 5 ел укыган. Минеке түгел. Укыту, укыту, укытырга кыен түгел. Укытырга яратам. Балалар белән эшләргә яратам. Так. Сөйләргә, сөйләшергә яратам. Беләсез нәрсәсе кыен? Хезмәт хакы алгач, бик кыен. Бик кыен. Аннан гына түгел. Бу миңа. Әйе. Мин бит инде шул мәктәп стеналары миңа кысынкы булгач мәктәптән чыгып киттем. Барыбер шунда әйләнеп кайттым 4 елдан соң. Авыл стеналары тагы да кысынкырак була. Алар тагын да, чөнки мин үстем, тагы да кысынкырак булып тоелдылар алар миңа. Һәм инде мин тиз генә киттем армиягә. Армия сафларына. Тиз генә киттем. Мин Арчаны укып бетергәннән соң миңа иркенләп сулыш алырга да бирмәделәр мөмкинчелек. 4 көннән соң мине алып киттеләр армия сафларына. Мәскәүгә. Ә ярар бик алып китмәгәннәр әле. Дөнья күрсәтәбез сиңа дип. Хыялым бар иде. Нинди гаскәрләрдә? Хыялым бар иде бик еракка. Уссурийск якларына кадәр барып җитәргә. Барма, мин анда бер хезмәт булмады. Мәскәү ВВС, военно-воздушные силы. Шунда хезмәт иттем бер ел. Аллага шөкер. Форсаттан файдаланып нәрсә дип әйтер, менә әйтер бит, армиядән куркырга кирәк диләр, куркасы түгел. Барып кайтыгыз, җегетләр. Анда чын җегетләр булып кайтасыз сез. Тагын 10 балл. Тагын 10 балл. Армиядә хезмәт иткән өчен, әйе. 10 балл. Так, шуннан? Шуннан соң кайттым һәм Нәрсә эшләргә? Армия сафларыннан кайтканнан соң, бер ай ял иткәннән соң, көллияттән соң ял итәргә ирек бирмәделәр. Бер ай рәхәтләнеп җәй вакытында кайттым мин, 7 июльдә кайттым. Ял иттем. Киптердең инде. Бер ай ял иттем һәм инде әти-әни әйтте, Улым җитәр, алга таба, алга таба, алга таба берәр кая барырга кирәк, урнашырга кирәк, үз урыныңны табарга кирәк диделәр. Мин бөтен авыл балалары сыман букчамны тутырып, сумканы тутырып, чыгып киттем башкалабыз Казанга. Юрфакка шулай. Юк, юрфак. Мин киттем иң беренче, гади телдә әйтсәк, Кулекка бардым. Әйе. Мин ул вакытта пеләш, армиядән кайткан, әле чәчләр үсеп бетмәгән. Сине Венера Ганиева күрде, әстәгъфирулла, әстәгъфирулла. Мин туп-туры приемный комиссия бардым һәм бәлки анда шаяртып әйткәннәрдер, бәлки чын күңелдән әйткәннәрдер, армиядән соң Кулекта сиңа бер нәрсә дә эшләп йөрисең юк диделәр. Бу шаяртып әйтү булгандыр. Шул кадәр йөрәгемә бәрде, мин үпкәләдем. Шундый яхшы кадрны югалттыгыз дидем дә ген, борылып чыгып киттем. Ишекне каты итеп ябып. Һәм шуннан? Һәм шуннан соң, алай да мин туры туйлар индустриясенә килеп эләкмәдем. Мин эшләп карадым. Туйга, туй индустриясенә ничек килеп эләктем, мине подставили. Шуннан башлыйк, яхшы иттереп. Дусларым күптәннән тәкъдим итеп йөрделәр, әйдә, туйлар алып барыйк, синнән була ул. Алар миндә бу потенциалны күрделәр. Һәм инде алар шыпыртын миңа әйтмичә алганнар туй. Мине мактый-мактый алганнар туй. Минем кулыма алып килеп бирделәр сценарий, Руслан, өйрән. Ике айдан соң синең беренче туең алып барасың, диделәр. Шулай иттереп, Менә сиңа вот шулай иттереп, шулай иттереп, мин ул туйны алып бардың. Матур гына яшиләрме алар? Аллага шөкер, Аллага шөкер. Ләкин шулкадәр әйтәсе килгән юл парга бу минем беренче туем дип. Ләкин инде Гафу итәсең килгән. Мине шулкадәр презентовать иткәннәр дусларым, мин инде ничәмә ничә ел әлеге өлкәдә эшлим дип, шулкадәр мактадылар. Ожидание һәм реальность шулай булды инде, Ну, мин оправдал аларның ожиданиесен, өметләрен акладым. Шуннан соң ошады. Һәм әлеге юнәлештә эшлим. Бүгенге көндә, бүгенге көндә. Бүгенге көндә елына 130 туй, 145 юбилей үткәрәм бер елга. Бүгенге көндә мин туган ягым Кукмарада, Кукмара Яшисең килеп радиосында эшлим. Шулай ук туйлар, мәҗлесләр алып барам. Гомумән әйткәндә, 8917, гомумән әйткәндә, 225, 66. Минем тормышым үзе бер зур бәйрәм. Менә молодцы егетләр. Зур рәхмәт сезгә. Инде безнең бу тормышчан бәйрәмчә чыгарылышыбыз дәвам итәр берничә минуттан. Хәзергә тәмле көрәшебездә реклама. Булды шундый ситуация. Кәләшне алып чыгып киттеләр банкет залыннан. Аның артыннан урладылар кияүне. ТМТВ телеканалында тәмле көрәш тапшыруы дәвам итә. Бездә кунакта бүген алып баручылар, гомумән бәйрәмнәр индустриясендә эшләүче егетләр. Дип әйтик без аны Руслан Гыйльметдинов һәм Ленар Елмай. Менә шундый псевдоним Елмай. Һәрвакыт елмаеп кына тора, белмим. Ризыклары ничек булып чыгар инде. Инде без э, Кыскача гына сезгә сөйләп узам нәрсә булганын. Русланның ризыгын дип әйтик, нәрсә әзерләргә маташты. Җылы бүлмәгә. Җылы бүлмәгә. Пичкә, мичкә, духовка. Хәзер Ленар Елмайның да инде ярым әзерләнгән, ярым әзерләнгән дип әйтик менә бу ингредиентлар. Шуның өчен дә елмаям да була как раз. Озатабыз шулай ук духовкага. Инде берничә минутка, шулай бит? Шулай, буквально 5-6 минут. 5-6 минут? Әйе. Әзерләш. Син үзең санап бар, яме 5-6 минут. Яхшы. Әйтеп, ярар. Киттек, кызаттык. Һәм дәвам итәбез, продолжаем. Дәвам итәбез. Әйе, сездән хәзер салат. Салат. Нәрсә беләндер шаккаттырырга тиешсез. Икегез дә ничектер берегез бананга, берегез алмага тотынды. Э, егетләр, сезгә берникадәр бирем бар әле монда. Э, хәзер экранда әнә анда пәйда булачак э, берничә рәсем. Язу күрәсең анда хәрефләр күреп торасың нәрсә анда. Күзне күрәм. Монда бер ризык яшеренгән бу ребуска. Так. Бер ризык. Күз. Ик. Ну, бу Мәккә шаган, күзекмәк. Шулай. Ай, молодец. Улык якмыш. Әйе. Һәм 15 балл буага. Буага 15 балл дип. Кара, синең дә шундый әйберләр бар, син бераз гына катлаулырак, әз генә. Бу ризык түгел, яме алдан әйтеп куям. Ризык түгел. Ризык түгел. Монда бар безнең, бар безнең алма. Әйе. Ике әйтер булгач. Бу ахырдагы ике хәрефне юк итәргә кирәк. Алма, ал, яп һәм ачкыч. Ачкыч. Әйе. Нәтиҗәдә ал япкыч. Молодец. Плюс ничә балл миңа бирелә? Минус 15 балл. Дөрес була. Ярар. Ә болай тагын нәрсә белән мавыгасыз? Ярар, бәйрәмнәр алып барасыз инде. Төрле интенсивларга йөрисезме? Прокачкалар анда. Кирәк инде. Әлбәттә. Башка алып баручыларның алып бару белән кызыксынасыз, мәсәлән, беләсезме ничек алып бара икән бәйрәмнәрен Булат Бәйрәмов, мәсәлән. Ишеткән бар, ишеткән бар. Ишеткән бар, концертларда булган бар, ләкин бәйрәм алып барган күргән юк. Барган юк. Кунак буларак күргән юк. Чакырсаң, килербез. Ярар, берәр ничек яме. Егетләр, бүген бәйрәм алып барам. Килеп карап утырырсыз. Да. Мин сезгә анда ике урын калдырдым кунаклар арасында. Все оплачено, шулай бит. Шулай. А на самом деле есть, была курсы повышения подготовки у ведущих тоже есть. Да, кемдер уйлый теге, то, что мне алып баручы ул тамада килә дә, ничего для этого готовиться не нужно. Но если ты хочешь повысить свой уровень мастерства, нужно, конечно же, ездить. Там и в Москве есть, и в Омске есть различные курсы. Шуның өчен йөрибез. Алып баручы гына түгел, ул укымышлы алып баручы, укыган, әзерләнгән. Ә үзегез берәр нәрсә уйлап чыгарганыгыз бармы менә? Конкрет синеке генә. Менә авторский ниләр әйтеп хокуклар синдә әйтик, мәсәлән, бер уен, аны уйлап чыгарган бары тик Ленар Елмай гына. Ну, Һәм бары ул аны куллана, башкалар күргәнче инде YouTube'тан. Булат. Яисә WhatsApp'та, дөресрәге Instagram'нан. Шуны син бик яхшы беләсең, что все конкурсы уже придуманы на самом деле. Велосипед уйлап чыгарга Все кирәк. хорошее, это Хорошо забытое Хорошо забытое старое. старое. Шулай бит? Просто есть как раз такие вещи, которые ты немножко сам видоизменяешь, да, делаешь лучше. Есть конкурсы, в которых просто ты видоизменяешь. Например, есть один очень популярный конкурс среди ведущих. Ты знаешь, этот конкурс повторялки, да? Но в конце, как его я изменил, да? Просто сделал мастер-класс по битбоксу. Син битбокс үткәрәсең. Да, да, да. Кит аны. На бис, Әйе. на бис просим. Нәкъ шулай. Ну да, Нәкъ шулай. битбокс әйткәннән төкерекләр чәчелмиме? Монда пауза ясарга кирәк. Монда төкерекләр чәчелмиме? Ярар, әйдә битбокс. Әйдә, калдыра син алманы безгә. Бездә битбокс күрсәткәннәре юк әле тәмле көрәштә. Шуңа дуслар, беренче тапкыр тәмле көрәш тарихында битбоксер алып баручы һәм боксер или боксерны. Ой, Ленар Ленар. Елмай, йо. Ой, Ленар, е, Елмай. Әт, әт, әт. Монда биеп торырга кирәк. Монда зал болай кул чабалар Надо инде. качать. Афәрин. Бу синең изюминка инде. Эй, изюминка. Вот Халык. обычный, то есть обычный конкурс, но Ленар, в конце все халык обязательно хлопают. китә инде. Сер Әйе. булмаса, Кайнар су белән. Конечно. Именно так. Сер булмаса күпме вакыт өйрәнергә кирәк? Ну, примерно, ну, Моңа өйрәнеп от чувства буламы? ритма, конечно, конечно. Интернетта видеолар бар, өйрәнеп була. Шулаймыни? Конечно. Минем музыкаль белемем дә бар, мин баянда да уйный беләм, гитарда уйный беләм, пианинода бер-ике көй уйный беләм. Но болай эшли белмим. Шуның өчен сиңа бик җиңел булачак. Әйдә, кабатла. Әзгә музыкаль Кечкенә генә мастер, Әйдә, әйдә, мастер-класс мин, мин, мин гади кунак, килдем, мәсәлән, Руслан белән. Кем хатын исеме? Зөхрә. Зөхрәнең туена, Иә. син алып баручы. Яхшы. Так, Син битбокс күрсәттең, мин өйрәнәсем килә. Руслан, э, Ленар, мине дә өйрәтегез әле. Менә, Мин анда Буаның бер авылыннан килгән идем сезгә. Якташ. Әлбәттә, өйрәтермен. Беренче звук. Әйе. Җиңел икән бу. А? Икенчесе исеме хай-хет. Бик яхшы һәм соединяем. Кара, кара килеп чыга. Все отлично. И в конце нужно сделать. Ничек? Төкерергә? Кульминация монысы. Теге, Сакал кеше кебек. Не понравилась еда, например, да? Так говоришь, да, да. И һәм җыябыз, да? Бергә кушабыз, әйдә. А. Бик яхшы булды, Влад. Рәхмәт. Молодец. Бик яхшы булды, между прочим. 50 балл. Yes! 50 балл. Я, Руслан, син нәрсә белән шаккатырасың безне? Әлеге битбокстан соң битбокстан соң тагын нәрсә белән дә булса шаккатырга кирәк. Мөмкин булса, тиз әйткеч. Тиз әйткеч белән тиз генә шаккатырырга тырышу. Тиз әйткеч теге тиз әйткеч скороговорка. Юк, анысы түгел, Линар да аңласын өчен. Ай, а, Линар да аңласын өчен. Русча, русча, русча тиз әйткеч скороговорка. Э, татарча да, русча да аңлыйм, инглизчә дә аңлыйм. Жили-были три китайца. Як, як, цыдрак, як, цыдрак, цыдрак, окони. Жили-были три китайки, цыпа, цыпа, дрыпа, цыпа, дрыпа, дрым, помпони. Вот они переженились, як на цыпе, як, цыдрак на цыпе, дрипит, як, цыдрак, цыдрак, окони на цыпе, дрипит, дрым, помпони. Все. Пара-парам-пам. Булды да. Әйбәт, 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 яхшы, яхшы. Монысын, моны, монысын үзеңә язып куйсаң була. Куллансаң була. Ярыймы? Ярый. Алма, алма тәмле пешкән сиңа. Егетләр. Финальный блюдо тауда тендер булачак. Аңлашыла. Нәрсә белән тагын мавыгасыз? Ярар, бәйрәм бәйрәм инде. Ә мин, мәсәлән, үзем э, тау чаңгыларында шуга яратам. Соңгы елларда менә бик мавыгам. Минем төгәл нидә булса бер шөгыль бар дип әйтмәс идем мин. Бөтен әйберне яратам. Кукмара таулары, данлыклы таулар, әлбәттә, сноуборд. Менә минем шундый Сноубордта шуасың? Әйе, э, шундый кызыклы ягы бар. Мин беренче тапкыр тимераякка бастым, йөреп киттем, сноубордка бастым, тауның иң югары ноктасыннан төштем. Гомумән әйткәндә, юк, э, уңайлы төштем. Ур, ур, үрнәк буларак төштем, бик яхшы төштем. Авыр диләр бит анда. Юк, кыенлык булмады. Нишләптер, э, мәсәлән, гитарада мин уйныйм. Гитарны Гитарны алдында уйный башладым. Юк, гитарада уйнарга, гитарада уйнарга 2 ел э, кызыгып йөрдем. 2 ел, 2 ел гитарны алмадым кулыма. Алгач, 3 көндә өйрәндем беренче җырны. 3 көндә. В траве сидел кузнечик. Э, юк, ул түгел, башка Виктор Цой. Шуны шуннан башлады. Виктор Цойны Өч көндә, өч көндә. Дүрт аккорд, инде бөтен җырларын җырлап чыга ала. Дүрт аккорд белсәң. Когда твоя девушка больна. Әй, әй. Мин дә шул өйрәнгән беренче җыр Виктор Цойныкы иде. Арча киләтендә укыганда баян. Баянга да Баяннан, баяннан. Шы, менә менә бит әле талантлар ачыла башлады. Ләкин, ләкин аны, ләкин, ләкин аны, ләкин аны өйрәнеп бетә алмадым. Баян миңа кыенрак булды. Әлбәттә, анда өйрәнергә кирәк шул. Ә, бүгенге көн Бүгенге көндә хыялым ул курайда уйнарга өйрәнергә. Курай. Курайдан соң саксофонга күчәргә. Э, курай күптәнге хыял минем. Мин вакыт таба алмыйм, бәлки бераз ялкауланамдыр. Курай, менә минем максат курайда уйнарга өйрәнү. Курай. Бу сиңа инде битбокс кына түгел. Бәлки бергә кушылып битбокс плюс курай. Бик яхшы булыр, кстати, между прочим. Ярар, син нәрсә белән мавыгасың тагын? Мин шулай ук э, гитарада уйныйм. Да, үзем. Чында бу Банкетларда уйнамыйм, конечно. Да, вот. Ну так, үзем өчен, инде гаиләм өчен, туганнар өчен, дуслар өчен әйе җырлыйм э, һәм уйныйм шулай ук. Вот. Но, конечно же, вот разделяя те э, взгляды, интересы, какие есть у Руслана, тоже видно так экстремальный, э, экстремальные вещи. Парашютсыз сикерергә. Вот хыялым шундый бар, конечно. Хыялым Парашют белән сикерергә. Да, Алла бирсә. Да. Парашютсыз сикермәйм, яме? Только с парашютом. Әйе, парашют белән. Я, безнең җегетләрнең монда салатлары да инде әзер диярлек. Э, бик өлгер булып чыктылар. Сөйләмәгән вакытта эшли алалар икән, егетләр. Финишная прямая. Монда безнең Монда безнең булды кыяр. Так, безнең ике ике кыяр, ике ике кишер, бер алма, сметан, бөтенесен бераз гына тоз сиптек, бөтенесен. Сметан белән болгатабыз да. Болгатабыз тагын. Әзер. Салат әзер. Тагын бизәр өчен бер ике ингредиент кирәк булачак. Без моны бу савытта түгел, башка савытта. Башка савытта матурлап, чөнки ризыкны биргәндә аны матур иттереп бирергә дә кирәк. Син спорт белән шөгыльләнәсеңме? Шөгыльләнәм. Мин э, спортның төрлесен төрлесенә йөреп карадым. Булды минем 2 ел дзюдо, булды бокс, булды көрәш, ләкин иң яратканы э, баскетбол белән волейбол. Аның өчен э, буй кирәк. А, буй кирәк мени? Буй кирәк, сикерә белергә кирәк. Юк, алайса син бик куркыныч алып баручы икән теге. Берәр кеше килеп, берәр шундый ни килеп бәйләнсә, бәйрәмдә кунак. Алып тиз генә, не? Алай булырга язмасын. Тынычлана. Юк, чынлап та сорыйсым килгән әле минем сездән, җегетләр, нинди кызыклы ситуацияләр булганы бар, мәсәлән, туй мәҗлесендә? Бәлки стандарт булмаган туй булгандыр. Бәлки ниндидер ситуация һәм сеннән ничектер менә шундый горур рәвештә бик җиңел, бик рәхәт кенә ул ситуацияне үткәреп җибәрдегез. Булдымы синең? Авыр ситуация была. Самая тяжелая ситуация, это когда не было невесты на свадьбе. Свадьбе, да. Туйда кәләш булмый. Вот стало, стало ей плохо буквально за час до мероприятия. Ул килгән идеме соң залга? Килмәде шул, килмәде. Вот, и пришлось без невесты проводить. Кунаклар җыелган. Кунаклар җыелган, все уже оплачено. А, ул инде иртән йөргән, ЗАГСка барган. Да, все, на, в ЗАГСе на видео уже все сняли. Вот ее только не было, потому что ей стало плохо. Менә шундый хәлләр дә була. Я, Руслан, синдә булган бар берәр теге стандарт булмаган берәр. Стандарт. Берәр кунакның килеп бәйләнгәне. Так. Юк, бәйләнүләр булмады. Искә төшерсәм, иң беренче нәрсә искә төшә, ул гадәттә бит ничек? Борыннан, борынгыдан килгән ул кәләш урлау. Хәзер туйларда туй, туй мәҗлесендә туй мәҗлесендә хәзер бит ничек кәләшне генә урламыйлар, кияүне дә урлыйлар. Булган булган икесен дә урларга дип. Булды шундый ситуация, кәләшне алып чәбитләр банкет залыннан дискотека вакытында, тәнәфес вакытында урладылар. Машина. Ниләр инде иптәш кызлар? Әйе, машинага утырттылар, машина утыртканын күрдем. Аның артыннан урладылар кияүне. Тоже утырттылар машинага. Ике машина ике якка. Туйның яртысы узган инде. Туйның яртысы узган, ике машина ике якка чыгып китте. Ә кем кемне эзләргә тиеш? Кем кемне эзләргә тиеш? Мин икесен дә эзләдем. Икесне шалтыратып, э, кире кайтыгыз дип, әйдәгез, кайтыгыз парковкада очрашыйк, килибез бөтенесен. Шулай иттереп, икесе дә юкка чыктылар туйдан. Ахыр чиктә иң мөһиме кире әйләнеп кайттылар. Монда төшенергә генә кала инде, кем кая китте икән дип. Иң мөһиме, яңадан алып килделәр дуслары һәм туй дәвам Алып килделәр, менә ул. Кияү. Чыгарыгыз. Руслан, Яра. сметана миңа кирәк. Монда ничек? Бу як Миңа әгәр дә 5 баллны бирәсең икән. Юк, уртаклашырга була. Әлбәттә. Әгәр син аннан берәр нәрсә сорасаң, мәсәлән. Сиңа нәрсә кирәк? Миңа миңа җитәрлек. Чи бәрәңге, пешмәгән бәрәңге, борыч. Рәхмәт. Бүләк, мин җитәрлеген алдым, шуңа күрә бүләк итәм. Рәхмәт, рәхмәт. Сиңа бу нәрсә кирәк? Так, мне как раз таки заправка еще. Для того, чтобы заправить. У нас здесь а, яблоки, угу. да, а, бананы, а, буинские яблоки, почти буинские бананы. Буада үскән. Буада үскән. Легендарные буинские бананы. Буа. Сөт заводында, комбинатында. Да, есть у нас такой. Да. Һәм инде сметана. Сметана, иә. Конечно. Буа сөт комбинатыннан. Очень полезно, сытно. Вот, так что... Ну, бу оригиналь мондый әле мондый рецепт күргән юк. Чынлап әйтәм, молодец. Шаккаттырды. Әгәр син э, алып баручы булмаган булсаң, бик яхшы кулинар чыгар идең. Әлбәттә, минем әни бик яхшы пешерә. Ләкин э, ничек э, мин ашханәдә эшлиме? Э, юк, ашханәдә эшләми, ул өйдә бик яхшы тәмле пешерә. Гомумән әйткәндә, бөтен кешенең әнисе дә тәмле пешерә. Э, э, мин ничек тә булса бу юнәлештә үземне карамаган идем. Пешекче булырмын дип. Ләкин мин күреп үстем моның бөтенесен ничек ясала, ничек иттереп. Күреп э, Һәм көллияттә укыганда, тулай торакта мин бөтенесен дә экспериментировать итеп карадым. Менә шунда. Егетләр, сез менә шундый күңелле, рәхмәт килүегезгә дип әле мин әйтмим. Әле без саубуллашмыйбыз, чөнки сезнең ризыкларны кабып карарга кирәк, аларга дегустация ясарга кирәк. Минем алтын кашыкны әзерләп куярга кирәк. Хәзер аларның барысын да эшләрбез. Хәзергә тәмле көрәшебездә реклама. Тәмле булган! Әйдә, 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 әйдә. Булды, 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 Линар. Линар булды, булды. Нормально. Тәмле көрәшебезнең иң тәмле вакыты ул да булса дегустация ясау. Мин һәр вакыт моны әйтә киләм һәм инде Татарстанның атказанган дегустаторы мин Булат Бәйрәмов әзер бүгенге ризыкларны кабып карарга һәм үземнең фикеремне әйтергә, җегетләр. Сез әзерме? Хо-хо-хо! Пошумим! Бездә менә сыйларга тотынабыз. Кунакта Ленар Елмай белән Руслан Гыйльметдинов. Я, Руслан, без гадәттә бу яктан башлыйбыз инде. Бөтен пробаларны, дегустацияләрне мин әзер. Синең менә мичтән алдык та, дуслар, ничек бар шулай куйдык. Әле хәтта матур бизәлеш тә монда. Хәтерләсәң, моңа исем бирелмәде, исемне биргәч. Кабып карагач бәлкем. Ә салат, салат ничек? Мин салат кабып карыйсым килә башлады. Әйдә салаттан башлыйк. Салаттан башлыйк әле. Салатны шуннан гына кабып карасаң да Әйе. Иң мөһиме бөтен ингредиентын да эләктерергә өлгер. Алма, помидор, кыяр. Помидор да бар монда? Петрушка. Помидор өсте. Йо, помидор белән бергә алыр хәтле булмый бит. Так, так, менә кыяр, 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 кыяр. Кыяр эләкмәде. Эләкте. Интрига. Дөресен әйт. Миңа ошады. Тоз җитеп җитми кебек бераз гына беренчедән. Тоз кирәк. Тоз кирәкме бераз? Тоз кирәк кебек. Юкса минеме? Болай диетик салат дип аңладым моны. Әйе. Җиңелчә генә. Әшмәтән ул безнең анда түбән процент майлылыгы, шулай бит? Җиңел салат. Җиңел салат, рәхәт салат һәм бик файдалы витаминлы салат дип уйлыйм моны. Ә җиңел салатны күп иттереп ашарга мөмкин. Әйе, җиңел салатны күп ашарга мөмкин. Майонез булмавы яхшырак. Менә әйтәм бит, бу спорт, фитнес белән шөгыльләнүчеләргә менә дигән. Менә дигән салат. Бераз гына тоз җитеп җитмәде кебек. Мин шулай дип саныйм, бәлкем монысын алып куябыз. Тоз җитмәү ул беркайчан да начар әйбер түгел, аны тозны сез белсәгез, яхшы рестораннарда хәтта салмыйлар да. Сез беләсезме салатларга? Һәркем үзенә Монда монда шулай, по вкусу кирәгенчә, әй, әй, алганнан соң, мөмкин өстәргә. Шуңа мин бер начар сүз әйтә алмыйм. Так, безнең монда сыр бик күп, әйме? Өске катламын сыр белән. Нәрсәләр әле монда диясең? Монысында помидормы? Помидор, монда безнең. Монысында нәрсә? Тавык пешкәсе, бәрәңге, помидор, өстендә майонез һәм сыр. Ләззәт алып ашый. А! Менә монысы бөтенләй инде менә безнеңчә. Тәмле булган. Ленар, син борчылма. Син борчылма, синеке тәмле булган. Хабар килергә кирәк. Сейчас попробуешь. Кабырсын. Синекендә кабып карыйк. Бу миңа кала. Мәгез яме? Полпорции мне. Яхшы. Ленар. Ну что же, Влад. Әйдә башта салаттан башла. Яхшы. Между прочим, Королик. Кара, елмаеп тора, Да, елмаеп тора. Видишь, это глаза, это улыбка. Бу, Просим, Брын, пожалуйста. Ниндер башка планетада алып барышлар. Марс планетасында, минем коллегам. Марс планетасында Буа районында алып барышлар шундый кыяфәттә икән. Әйе, кабәле. Так. Монда банан бар. Банан, сметана, алма һәм творог. Вот как раз белки, витаминнар, бөтен кирәк әйбер анда бар. Менә бу фитнеста. Да. Фитнес белән шөгыльләнүчеләргә бик яхшы. Вот. Тотым, тотым. Яхшы. Һәм инде Перфекто, перфекто. Әйбәт, әйбәт, Руслан. Берничә булмый, Руслан. Ничә теге ун меңне кайтарамы? Әйдә, бу запеканка, бу бу запеканка по елмайски. Шулай бит инде. Монда фанфар булырга тиеш. Там пара-па-пам, па-пам. Һәм инде хәзер Paramount Pictures. Хәзер, хәзер, хәзер. Мин аны хәтле үк күп ашамыйм. Ашарсың, ашарсың. Синә жәл түгел. Теге минем дәваним, минем дәваним шулай теге улым, аша, аша. Син вакытта киләсең дә, улым аша, аша дип. Әйдә, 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 әйдә. Так, булды, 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 Линар. Линар булды, булды. Нормально. Булды, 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 булды. Аша булады. Рәхәтләнеп аша әле. Ярар, бу 15 минутка сузылачак, мин ашап. Син ашап карыйсы килә. Сыр белән. Ай. Өсте бик тәмле күренә шулай. Белиссимо. Perfecto. Perfecto. Very, very good. Молодец. Рәхмәт. Ну, булдырдыгыз, җегетләр, ярар. Тыңлагыз минем фикерне. Я, дуслар, нәтиҗә шундый, вердикт шундыйрак булачак миннән. Икегезнең дә ризыкларыгыз, менә кайнар ризыклардан башлыйм. Бер тирәдә пешкән, тәмле булган, синеке дә, синеке дә, менә запеканкасы да бик ошады. Рәхәт менә, ашарга рәхәт, ашарга күңелле һәм ашыйсы килеп тора. Бер бер кашык капканнан соң бер тагын икенчесенә үрелә куллар. Шуңа мин монда бер сүзсез бишле куям икегезгә дә. Һәм бу менә салатларга килгәндә, менә синең салат шулай иттереп эремчек белән, миңа калса, бөтен уңган хуҗабикәләр иртән үзләренең тормыш иптәшләрен шашырга тиеш, балаларына шундый берләр ясап бирергә тиеш дип саныйм мин. Һәм әгәр дә сез сәламәтлек турында шулай кайгыртасыз икән, балаларыгызның тормыш иптәшләрен шундый ук салатларны ясап бирергә тиеш инде иртәләрен. Менә бу иртән ашала торган һәм төнгә, әйе, төнгә дә яхшы. Төнгә дә яхшы, чөнки төнгә бик каршы, төнгә каршы бик күп ашамаслык кушалар бит, димме? Әйбәт салатлар икегезнеке дә. Синең дә синең туралыш ягыннан инде. Миңа, әлбәттә, теге салат күбрәк ошады. Чын дөресен әйтик инде, димме? Яхшы. Миңа ничектер күбрәк якынрак. Бөтен синең теге туралышларың бөтенесе ничектер менә шок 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 шок. Бизәлеше дә теге ничектер башкачарак. Төгәл, бөтен кисәкләре дә бөтенесе тигез. Шуңа күрә син җиңдең дә, син әз генә җиңә алмадың дип әйтә алмыйм. Егетләр, икегез дә молодцы, икегез дә җиңүче! Ура! Тигезлек билгесе куям мин икегезнең дә арагызга. Булдырдыгыз. Афәрин, баналь ризыклар белән сыйламадыгыз икегез дә. Мине бераз гаҗәпләндердегез. Нидер уникаль рецептлар күрсәттегез бүген. Шуңа молодцы. Икегезгә дә афәрин һәм икегезгә дә безнең тапшыруыбызның генераль спонсоры булган Кукмара металл савыт-саба заводы ачык акционерлар җәмгыятеннән әлеге искиткеч шәп яхшы табалар бүләккә! Сезгә, сезгә, сезгә бүләккә, җегетләр. Так. Китә монысы бу аякларына. Котлыйбыз яме. Ә мин сиңа да менә шундый ук шәп искиткеч таба. Бу табаларда ризыклар кими, ябышмый, тәмле булып пешә. Әгәр дә тәмле пешерсәң һәм инде юырга да бик җайлы, әгәр дә хатының әйтсә, юып куй әле, кадерлем дип. Өч секунд. Рәхмәт, рәхмәт бик зур. Болар сезгә бүләккә, ә инде якыннарыгызга, әниләрегезгә күчтәнәчкә бүләккә алып кайтырга теләсәгез, җегетләр, сез бүген үк инде бара аласыз. Казанда аның бар әлеге Кукмара заводының ике фирменный кибете. Берсе Павлюхина 114 адресы буенча урнашкан, ә икенчесе күптән түгел генә ачылды. Ул да булса Рихард Зорга 11Б адресы буенча урнашкан Горки парк сәүдә үзәгенең беренче катында. Килегез, Булаттан дип әйтерсез, яме анда сезне бик җылы каршы алырлар. Һәр вакыттагыча, бигрәк тә инде Кукмаралар. Һәм сез, дуслар, килә аласыз, ала аласыз, анда һәр төрле э, табалар, кәчтрүлләр, гомумән тормышыгызны ямьләндерә торган әлеге җиһазлар дип әйтик, барысы да шул кибетләрдә. Һәм Кукмарада, әлбәттә, инде фирменный кибетләре бар, барып ала аласыз һәм интернет кибет турында да онытмагыз. Инстаграмда кушылыгыз, ВКонтактеда һәм э, нәрсә, җегетләр. Шуның белән шул. Шулай. Тапшыруыбыз тәмам. Инде теләкләрегез булса, сәламнәрегез булса, э, камералар сезнеке. Кем башлый? Э, беренчедән, рәхмәт җылы каршы алганыгыз өчен, чакырганыгыз өчен. Сәламнәргә килгәндә, әлбәттә, туган ягым Кукмарага, гаиләмә, әти, әниләргә, э, апама, җизнигә, сөйгәнемә. Гомумән әйткәндә, кемнәр мине таныдылар һәм шулай ук әлеге категория тамашачыга юлыйсым килә, кемнәр әлеге тапшыруны карагач, Карале, карале, бу теге егет түгелме соң? Безнең дусның туен алып барган дигән. Әйе, ул шул. Мин ул. Сезгә бик зур сәлам. Күрдеңме? Әйе. Бу сезнең дустыгызның туен алып барган җегет, әйе. Ленар, рәхмәт, матур елмайдым. Дуслар, барыгызга да э, сәламнәр. Э, минем исемем Ленар, Ленар Елмай. Һәм инде туганнарыма, э, дусларыма, якыннарыма зур сәламнәрне әйтәм. Всем моим родным, близким, друзьям, әти, әни, Алиюшка, барыгызга да сәламнәр, барыгызны бик яратам. Һәм инде, дуслар, э, шуны әйтәсе килә, э, пусть ваша жизнь проходит только в улыбке. Я надеюсь, когда вы меня увидите, вы скажете, а это тот самый улыбающийся парень. Гел елмаеп йөри. Я вам скажу, улыбайтесь. Елмайгыз, дуслар. Ярар, ярар. Шуның белән тапшыруыбыз тәмам. Егетләр, тагын бер кат зур рәхмәт килгәнегез өчен, тәмле ризыкларыгыз өчен, пешергән өчен, күрсәткән өчен. Гаилә бәхете, уңышлар сезгә. Чынлап та елмаеп көлеп яшик һәм инде тәмле көрәшне атна саен елмаешып, яхшы кәефтә күзәтеп барыйк ТМТВ телеканалында. Сау булыгыз, дуслар, ашларыгыз тәмле булсын. Сау булыгыз. Пока-пока. TMTV.